технологий Международному центру компетенций Имадеевой Фанзиле Фаритовной. Пожалуйста. Hayırlı gün, hürmetli Rüstem Nurgaliyevich, kollegiyada qatnaşuşçular. Min Imadieva Fanzile, Меңа Рәсәй күләмендә иң яхшы дип саналган техникумга укырга керергә насыйп булды. Мин халыкара компетенциялар үзәге Казан мәгълүмат технологиялар һәм элемтә техникумының 3нче курсында белем алам. Техникумны тәмамлагач, мин һөнәрем буенча мәгълүмат системалары өлкәсендә алган белемнәремне кулланып, шул юнәлештә республикабызга хезмәт итәргә уйлыйм. Мәктәптә укыганда ук мәгълүмати технологиялар белән кызыксына идем. Шуңа күрә 9нчы сыйныфны тәмамлау белән 2 дә уйлап тормыйча Казан мәгълүмат технологиялар һәм элемтә техникумына юл тоттым. Безнең техникум югары квалификацияле һәм эш базарында кирәкле белгеч булып җитешү өчен практик яктан һөнәри белем һәм гамәли күнекмәләр алырга зур мөмкинлекләр бирүче инновацион мәйданчык. Мин үзем байлар сабасыннан Казан ерак дип куркып калмадым. Ашык ишекләр көнендә әти-әниләр белән техникумнан тулай торган килеп күргәч, хайран калдык. Бинага беренче адым ясауга ук ул күңелмә якын булып тоелды. Монда студентлар өчен бөтен уңайлы шартлар да тудырылган. Тулай торакта ял бүлмәсе, тренажерлар залы, һәр бүлмәдә суыткыч, телевизор, компьютер бар. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, безнең белүебезчә, сезнең ярдәм белән тулай торак ремонтланып, яңа сулыш алган. Ул хәзер 400 студентның туган йортына әйләнде. Форсаттан файдаланып, барлык техникум студентлары исеменнән сезгә чиксез рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Безнең техникумда Рәсәйнең 34 төбәгеннән 1500 студент белем ала. Шулай ук безгә таджик, үзбәк һәм казах республикаларыннан да студентлар килә. Чит төбәкләрдән килгән студентлар бик тиз арада студент тормышына кереп китәләр. Бу эштә безнең тәҗрибәле укытучыларыбыз һәм студентлар оешмасы зур ярдәм итә. Чөнки мөгаллимнәребез эзләнүчән, үзләренең белемнәрен күтәрү өстендә һәр вакыт эшлиләр. Безгә практик күнекмәләрне һәм теоретик белемнәрне югары дәрәҗәдә алырга лаборатория һәм остаханәләрнең техник яктан югары дәрәҗәдә җиһазландырылуы зур ярдәм итә. Техникум дөньяның иң яхшы уку йортлары дәрәҗәсендә җиһазландырылган. Бу хакта тәҗрибә уртаклашырга килгән күп санлы чит ил кунаклары уңай фикерләрен җиткерә. Безнең техникум студентлары бик актив тормыш алып бара. Алар монда һөнәри белем алу белән бер рәттән үзләрен төрле яктан үстерә һәм җаннарына рухи азык та таба. Техникумда иҗади остаханәләр спорт белән шөгыльләнү өчен волейбол, баскетбол, футбол, теннис, җиңел атлетика һәм хоккей буенча түләүсез түгәрәкләр эшли. Шулай ук студентлар безнең техникумда төрле яктан үсәләр. Волонтерлар хәрәкәтендә катнашалар. Студентларның куркынычсызлыгын саклау хезмәте белән шөгыльләнәләр һәм үзебезнең вокал студиясендә җырларга өйрәнәләр. Студентларыбызның WorldSkills хәрәкәтендә катнашучы халыкара белгечләрнең эшен күзәтеп, тәҗрибә туплау һәм халыкара белгеч осталыгына ия булу мөмкинчелеге бар. Техникумда шундый 5 халыкара белгеч санала. Күпчелек студентлар WorldSkills хәрәкәтендә мәгълүмати технологиялар юнәлешендә конкурсантлар, белгечләр, волонтерлар буларак катнашалар. Техникумда төрле дәрәҗәдәге чемпионатларга әзерлек алып бару өчен булдырылган күнекмәләр полигоны бар. Анда техникумның Татарстанның һәм Рәсәйнең җыелма командалары үз осталыкларын арттыралар. Мин үзем 2019 елда үткән WorldSkills хәрәкәтенең төбәк чемпионатының җиңүчесе. Шулай ук 2020 елда милли чемпионатның йомгаклау этабында видео җитештерү компетенциясының көмеш призеры. Ә соңгы төбәк чемпионатында яшүсмерләр категориясендә эксперт буларак катнаштым. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, белгәнегезчә, безнең Рәсәйнең бөтен төбәкләре дә көнләшә. Чөнки конкурсантларга булган мөнәсәбәт, мондый җиһазландыру хакимиятның барлык тармаклары дәрәҗәсендә күрсәтелгән ярдәм бары тик Татарстанда гына. Республиканың WorldSkills җәмәгатьчелеге исеменнән безгә үсәргә һәм өстәмә һөнәри тәҗрибәне югары дәрәҗәдә тупларга мөмкинчелек биргәнегез өчен сезгә чиксез рәхмәтлебез. Гомумән алганда, без бик бәхетле студентлар. Безнең техникумны министрлык һәм аның хезмәткәрләре бик яраталар. Еш кына министр үзе дә кунакка килә. Айрат Ринатович бер генә чыгарылыш кичәсендә калдырмый. Техникумны яхшы билгеләрне тәмамлаучы студентлар һөнәри тормышка юлламаны министрның кулыннан алулары белән горурланалар. Әле көз көнлегенә Айрат Ринатович безнең техникумда ясалма интеллект һәм машина өйрәнү темасын ачык дәрес күрсәтте. Таттелеком генераль директоры Нурдинов Айрат Рафкатович ясалма интеллект, кулланылган сораулар,
зур мәгълүматлар һәм башкалар дигән темага семинар уздырды. Шулай ук ICL, AIDS, 1С һәм башка оешмаларның әйдәп бару җитәкчеләре тарафыннан да шундый семинарлар, мастер-класслар үткәрелде. Моннан тыш, оешмалар талантлы студентларга һәм укытучыларга ай сайын якынча 1000 сумнан алып 5000 сумга кадәр шәхси стипендиялар белән ярдәм итеп торалар. Техникумда уку һәм ворскис хәрәкәтендә катнашу миңа студент буларак 2019 елда IT иҗат үзәгенең IT күп балалар лагерында вожатый булып эшли алу мөмкинчелеген бирде. Бу үзәктә ел дәвамында 800 бала белем ала. Ә инде 2020 елда мин демография милли проектында 50 яшьтән узган тыңлаучыларга видеоредакциялау курсларын алып бардым. Бүгенге көндә элемтә техникумы ул гади техникум гына түгел, ә белем бирү комплексы. Аның үзенең бик куәтле белем потенциалы һәм керсез абруе бар. Инде берничә ел буена техникумыбызда милли һәм федераль проектлар тормышка ашырылып килә. Безнең техникумда төрле проектлар буенча студентлар гына түгел, 6 яшьлек балалардан алып, аларның ата-аналары, әби-бабалары да белем ала. Ләкин уку мәйданнарының җитмәүе җитди проблема булып тора. Шуңа күрә дәресләрне 2 сменада иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр алып барырга мәҗбүрбез. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, сезгә мөрәҗәгать итәбез. Әгәр дә безгә тагын бер өстәмә бина белән булыша алсагыз, тагын да күп Татарстан Республикасында яшәүчеләрнең санлы компетенциялар буенча иң яхшы заманча җиһазларда тәҗрибәле укытучылардан белем алу мөмкинчелеге булыр иде. Мин яшьләрнең мәнфәгатьләрен үстерергә булышучы, ихтиҗларын канәгатьләндерүче, югары үсеш алган республикада туып яшәвемә шатланам. Һәм киләчәктә дә республикабызның алга таба үсешенә юнәлтелгән чараларда актив катнашачакмын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спасибо, Фензиля Фаритовна, за вашу